Туган тел каналын караучы хөрмәтле тамашачылар, исәнмесез. Оста Татар тапшыруының бүгенге хөрмәтле кунагы Мөслимә оешмасы әгъзасы, Казан шәһәренең танылган абыстайы Сәлимә Хөсәенова. Сәлимә абыстай белән яшәеш, тормыш, көнкүреш, ахирәт тормышы хакында әңгәмә кырышбыз. Җайлабрак урнашыгыз, Оста Татар тапшыруын башлыйбыз. Сәлимә абыстай Хөсәенова Лаеш районы Янтык авылында туып үсә. Бик күп яшьтәшләре сыман, ул да дин юлына ылгайгач җитлеккәч килә. Башта гарәп алифбасын өйрәнә. 1998 елда мәчеткә ислам дине нигезләренә төшенергә йөри. Исламның 5 баганасының берсе булган хаҗ гамәлен үти. Хәзерге вакытта үзе дә балаларга дин сабаклары укыта. Халыкка вагаз сөйләп, абыстайлык вазифасын башкара. Сәлимә абыстай, ассаламу алейкум. Ничек хәлләрегез? Алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Сәлимә абыстай, менә ерак юлларны якын итеп, быел да гомрә хаҗына барып кайттыгыз. Быел улы хаҗга бардым. Улы хаҗ инде быел. Узган ел 18 елда гомрәгә барган идем. Инде ничә тапкыр бардыгыз хаҗга? 3 булды инде улы хаҗым. Узган ел гомрә булды. 2008 елны башлаган идем. Аннан 2011дә Аллаһның рәхмәте, Аллаһ Тәгалә чакырып китерә икән. Субханалла, кабул булсын Сәлимә абыстай. Кабул булсын. Бармаганнарга мен телим, Аллаһ Тәгалә ният кирәк инде. Ниятләп җөрсәң, иншалла, үзе бер юлын күрсәтә. Үз юлын күрсәтә, матди ярдәмендә таба. Минем иң беренче 2008 елны менә теләгем бар иде инде. Бик теләп җөргән идем. Мин аны дөрестән әйткәндә 10 ел элек теләдем. Минем беренче шушы иманга, исламга килүем ничек? 89 еллар ул. 44 яшьләр иде инде миңа. Эшләгән вакытымда мин сатуда эшләдем. Анда бит инде төрле мөселман әбиләр керәләр иш, сөйләшәбез. Кибеттә эшләгәндә керә инде бер Рәйса апа, ул Мистак кызы, ул Дини апа. Сәлимә, менә ураза җитә, ураза тотырга кирәк. Шулай. Ул вакытта бит ул Сәлимә абыстай башлаганда тота алырсың кебек түгелме? Минем кайнанам белән тордым мин. Әлхәмдүлиллаһ, кайнана да безнең дини иде, абыстай булып җыриде. Үз әнием дә Северный поселокта яшәде. Әнием дә шулай. Абыстай булсак та без тыңламадык бит әле ул вакытларда. Менә 44 яшь ул бар бердә яшенде. Динсезлек иде әле ул вакытта. Әнием дә әйтәдер, башына җавап куй инде, җаулыкта җапмадык бит инде. Җырибез. Әнидән калган дугалар, аятел курсиләр, намаз эчендәге дугаларны өйрәнгән идем инде. Дөрес иттереп түгел инде аны. Ярар шушы апа кирип җыри, әнием дә вафат булды 89 елны. Эй Сәлимә, әниемне дә белә иде инде ул. Әйдә өйрән әле дип, мин шулай уразаларны да инде тотам. Аннан ул миңа хәрефләрдә өйрәтә башлады. Гарәпчә хәрефләрдә. Эшләгән вакытта бит инде хәрефләрне бер-икесне биреп җибәрә дә инде. Өйрәнерсең иншалла ди. Авызны җырып көләсең әле. Кая инде барып чыкмый, онытам мин аны дим. Аллаһның рәхмәте белән шулай намазларга бастырды ул. Менә аның рухлары шатланып жатсын, мин аны дугамнан да калдырмыйм. Ул бит Сәлимә абыстай, син Рәйса апа. Намазга бастырсаң, бик зур савап тиләр бит. Бик савап. Әле ул сине укырга да өйрәткән. Укырга да өйрәтте ул. Бик күп нәрсәләргә өйрәтте ул. Аллаһның рәхмәте димин даңарга менә. Һаман рухлары шат булсын дип һаман дуга кылам дип әйтәм. Мин аңа хаҗда да аның менә бөтенесе этәргич булды бит бу. Беренче бит иман, аннан намаз. Тарагыз әле, икенче намаз, өченчесе ураза, дүртенчесе закат, садакалар бирергә булган байлыгың булса, бишенчесе хаҗ. Менә шушы Рәйса апаны сөйләде. Аннан соң мин Әҗим мәчетенә киттем. Әҗим мәчетенең ачылган вакытлары иде. Ул миңа бит инде хәзер Рәйса апа беренче адымнарны күрсәтте бит, хәрефләрне инде таныйм, намазларны да инде беләм. Бар әле инде минем укытугына да җитмәс ди, мәчеткә киттем. Анда Әгъзәметтин кызы Рабига абыстайда инде укыдым. Аллаһның рәхмәте белән. Аннан анда укыгач ул авырып китте. Аягын сындырды ул җаным. Ул әйтә инде, әйдә син дәвам ит ди, беләсең ди, бөтен намазыңны беләсең, Коръәннәр укый беләсең, сиңа яхшырак кирәк инде кагыйдәләр белән әйбәтләп укырга ди. Камилләштердең инде шулай. Камилләштереп, аннан тагын үзебезнең инде безнең Мирнида мәчет ачылды.
мәчеттә тагында дәвам итеп, аннан миңа инде балалар укытырга да бирделәр. Менә Сәлимә абыстай шуны сорамакчы булам. Ул бит менә шундый хикмәтле гыйлем, ул бер көндә генә ачылмый әйме. Аны Аллаһ Тәгалә ничектер кешегә җаен туры китереп, битләп кенә ачып бара. Шулай сеңдерәдер инде ул әйме. Бөтенесен бер юлы бирсә, аны куркып та калырсың. Аны барысында бер юлы булмый. Аны Әкренләп киләсең. Әкренләп. Менә хәзер үзегез остаз, үзегез ничек өйрәтәсез балаларны? Әлхәмдулиллах. Хәзер мин укытмыйм. Балаларны мин Мирнидан инде гвардейскийга күчтем. Мин укыттым 2002 елларда, 2007-8 елларда инде. Аннан без балаларны бит конкурсларга алып баралар. Сөембикә әнеләре дигән бәйгегә Әлмира Адиятуллина чакырадыр. Анда мин инде үзебезнең укыткан балаларны инде минем әле остазым хәзер Флора абыстай Кашапова, Гарифулла кызы, ул инде ул да укытанда күп иде инде. Аннан Разия Закирова китаплар чыгаручы. Без Мирный бистәсендәге мәчеттә, Тынычлык мәчетендә бик күп группалар, балалар да бик күп укыдыларда, Аллаһның рәхмәте. Шулай бәйгеләргә килгәч, Альмира инде миңа да әйтә, менә балаларың субханалла бәйгеләрдә оталар, җиңәләр бит инде. Күреп тора бит инде укыган икән. Алар өйрәнә башладылар, Аллаһ бәйгеләрдә катнаша башладылар. Соңыннан инде мин абыстай булып та йөри башладым. Әлхәмдулиллаһ Раббил галәмин. Абыстай булгач бит садакалар бирәләр. Шушы садакаларыма инде аларга бүләкләр алып, төрле инде акчалата да, шулай шоколадтыр инде, төрле әйберләр шатландырып, аларга шушы стимулда бит әле ул әйме. Бәйгеләрдә катнашып, аларны сөендердем инде. Әлхәмдулиллаһ, сөендереп торам. Хәзер дә 22 ел булды инде. Менә Альмира Адиятуллинага саулык сәламәтлекләрен бирсен. Ул аны 1нче елдан башлап җибәрде. Мин шунда 22 ел инде, әлхәмдулиллаһ Раббил галәмин менә. Бу тормыш белән теге тормыш, алар барысы бер икесе ике бит. Менә фанидән бу бит инде ахирәт эчендә тырышу дигән сүз. Менә ике дөнья ничек иттереп сез шул тормыш белән чагыштырсагыз, менә бу тормышны аермалары күпме? Менә сатучы Сәлимә белән хәзерге Сәлимә абыстай арасында аермалар күпме? Ничек үзгәрәсең ул? Бик күп үзгәрә. Менә Аллаһ Тәгалә шушы намаз да үзгәртә. Беренче иман дибез. Ну иман инде ул нык иманың булса, намазга басасың бит инде. Намазга баскач, җаның тәнең белән укыйсың, бөтен җаннарыңа рәхәт аласың инде. Мин үземне шулай хис итәм инде. Сәлимә абыстай менә бөтен бала дөньяга иманлы булып килә, әйме. Ләкин аннан соң тәрбиядән бит инде ул тора күбесе, җәмгыятьтән тора, кем кая кирип китә. Менә иман югалган кешеләр дә бик күп бит. Алар кабат кайтсын өчен иманга. Алар менә шушы рәхәтлекләрне татысын өчен. Сез инде балалар укытасыз. Тагын укытканда да тагын нинди эшләр башкарырга була? Балаларга гаиләдән килә дип әйтәм инде, әти-әнидән дә килә. Инде бик күп килә. Менә без балалар укытканда да инде сорашадыр, алып кайта. Алар бит динне алып кайтканда, өйгә кайткач бит инде әниятиләре, анда дәвәтиләрдә тикшерсә бит инде, нәрсәләр укыдың син, улым, или кызым, анагым дип алар сораса, аларның тагын да күңелләре күтәрелә бит инде. Әле минем ишеткәнем бар шулай. Балалары, оныклары укый башлагач, намазга баскан дәвәниләрне, әниләрне, ул япкан дәвәни әниләрне. Менә бала аркылы да киләме? Бала аркылы мин үземдә әйткәнем булды. Берничә әни, алар кайберләре безнең әни бит әгүзе дә әйтә белми. Алар яшь булалар бит. Әгүзе дә әйтә белми. Аларга шулай инде җитләп инде A'udhu billahi mineşşeytanirracim дип, Bismillahirrahmanirrahim дип әйтегез әле анда дәванигезгә или әнигезгә. Әниләр яшь булса дәваниләр дә әле. Ул менә җирделәр без укытканда дәваниләре дә безнең белән җирделәр, шул оныклары белән өйрәнделәр. Алай бигрәк тәйбәт индеме? Бик бу дингә килүне аны әйтеп бетереп булмый. Төрле яктан да киләләр. Төрле яктан килергә мөмкин. Менә үзегезнең Сәлимә абыстай балаларыгыз ничәү? Минем 2 балам бар. Әлхәмдулиллаһ, аларны әйтә алмыйм инде ул кадәр намазлы дип әйтеп. Ну, мәчетләргә баралар, кызым субханалла намазларны укый белә, инансын. Әле менә бөтенләй кире бетте дип әйтеп, мин абыстай дип әйтеп, аларга ул кадәр мактана алмыйм. Менә 5 вакыт намаз укый дип. Мактануда түгел, ул менә кеше үзе килеп җитмичә. Үзе килеп җитмичә. Алар да әйтә. Әнием, безнең күңелебездә, калбтә бар. Әлхәмдулиллаһ, беләбез. Улым да
Оныкларым да бар инде, аларга да инде шулай өйрәтәм инде. Дәвани, мин укырга кергәндә Аятел Көрсине укып керәм. Минем инде күңелемә шуны аларны беләләр инде, белә инде. И әлхәмдүлиллаһ дип мин инде сөенәм инде. Балаларга да ирем инде минем вафат. Ул да субханалла намазлы иде. Кайнанама килгәндә дә менә гаиләдән килә дип әйтүем. Сәлимә абыстай менә кайнанамнан әйтим әле. Кайнанам субханалла намазлы, уразалар тота инде ул вакытларда. Безнең инде күптән инде мин инде хәзер әйтәм 66-нчы еллар, 67, 68-нчы еллардан әйтим инде. Ул вакытта кайнанам да намазлар укый, уразалар тота. Ул өйдә шундый атмосфера шундый булганда ничек инде уяласың бит инде. Аның артыннан барасың. Аллаһның рәхмәте чаксын. И үземнең әниемдә менә ничек ул килә инде әнием минем әле мулла кызы да булган инде бабалары. Бу нәселдән килгән. Менә минем нәселдән. Мөнәҗәтләр әйтүдә минем әнием бик матур шулай мөнәҗәтләр әйтә иде. Мәйетләрне дә инде үзе укып баларны соңгы юлга озатадыр ия. Аннан төрле бәйрәмнәр бит инде. Элекке вакытта да бит мәүлид бәйрәмнәре уздыралар ия. Ул мәүлид айларында будай бәлешләре пешереп, алар бит инде Северный поселокта тордылар дим. Менә шунда матур иттереп мөнәҗәтләр әйтеп утыралар иде. Сәлимә абыстай, сезнең тавышыгыз бик матур. Шулай бит. Менә әйтә бер мөнәҗәтне тамашачыларга да әйтик әле. Менә бу әниемнең мөнәҗәте инде бу. Аузу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Чәй içip җибәр тамагын кипеп китсә. Ул мөнәҗәтләр мәүлидтә әйтелгән мөнәҗәтләр алар шул хәтле күңелгә кирип кала, әбиләр әйткән. Саллаллаһу алейһи Мөхәммәдән. Менә мәүлид беренче Аятел Көрсине әйтик әле. Аятел Көрси зур аяттыр, аны һәркем зурласын, аны зурлаганда нәдәләр узмакларга туры барсын. Укыйк Аятел Көрсине хифзухума дигән сүзне, шәрәфәтле иманыбыздан мәхрүм кылмас анабызны. Расулуллах хәйран калган Аятел Көрси савабына, Аятел Көрси укыганнар җиңел бирер сөалендә. Раббыбыз безгә ярдәм кылып, Аятел Көрси яраткан бөтен мөмин мөселманга, Аятел Көрси тараткан бөтен мөмин мөселманга, Аятел Көрси тараткан. Әлхәмдүлиллаһ раббил аламин. Менә Аятел Көрсине. Менә хаҗда да Аятел Көрси бөтен мөмин мөселман Аятел Көрсин укып баралар. Бу әйтеп бетергесез. Раббананы укып баралар. Анда хаҗда бит нинди генә милләтләр юк бит, нинди генә халыклар юк. Миллионнар, 3 миллион анда Кәгъбәтулланы әйләнәсең. Аллаһның рәхмәте менә бөтен мөселманга Аятел Көрси тараткан. Коръәндә Аллаһның рәхмәте. Сәлимә абыстай, менә шул хаҗда анда хикмәтләр күп була диләр бит инде, бөтенләй көтелмәгән очракларга тап буласың да, Аллаһ Тәгаләнең барлыгына тагын бер сөенәсең, үзең шул юлга басканга тагын бер куанасың диләр. Синең белән дә булдымы шундый хәлләр? Бик булды. Минем берсен сөйләйләр. Мин менә шул 2008-дә барганда да инде килеп керәсең, без бит инде анда беренче барганда белмисең дә, иң беренче миңа озан тавышлары. Ул мондагыга караганда бөтен җирдән килә ди ул анда. Анда озан тавышлары минем костеннәре чыкты. Мин аны ватаным Татарстанга да язып чыктым. Шушы костеннәре чыгу, җылыйм. Ул җылан менә күземдән яшь ага. Чистарта. Эй, анда бит бер намазда 100 000 савап ди ул Эр-Харам мәчетендә укыган. 100 000 бер укып чыккан намазын кара, ни кадәр савабы бар. Аннан жугалсаң, анда бит адашырга да мөмкин, бик күп бит инде кеше, 3 миллион. Җугалмадыңмы? Менә бер жугалып алдым. Жугалып барганда Аллаһның рәхмәте, курыктымдан. Менә шушы Аятел Көрсине укыйм, минем сихавдаштың инде. Аятел Көрсине укый, Аллаһның рәхмәте табылды. Аннары үзебезнең группларга килеп чыктым инде. Ул бер генә түгел инде, 2011-дә дә шушындай хәлләр булды инде ул. 2000 тагын менә быел да мин әзрәк кенә адашмыйм, беләм инде хәзер юлдан кайсы юлдан чыгасың. Барыбер арткы ишектән чыксаң, әле каядыр бит әле табырга кирәк шул урыннарны. Менә миңа әни әйткән, шул хаҗга баргач,
намазлыгым иде калды инде дип, хәзрәт әле барадырым, Әл-Хәрам мәчетенә барганда ди, юлдан ак машина үтеп бара, шуның тәрәзәсен ачтылар да 2 намазлык суздылар ди. Менә уйлап кына өлгердем, шул хәтле якын икән анда Аллаһ Тәгалә ди. Бик якын. Аннан аягыма бастылар. Инде китәргә собулашу тәвафык кылырга кирәк. Анда бит нигрлар, анда 2 метрдан артык нигрлар. Аягымның ченчә бармагына бастылар. Инде икенче көнне кайтып китәргә кирәк, собулашу тәвафык кылырга кирәк. Ул минем бик каты шиште. И хәзер җылыйм инде, простынамны жаптым да 7 кеше тордык инде без ул җылны бер бүлмәдә. Кешегә дә әйтмим, инде үзебезнең палаталарда җылап утырам да и дугалар кылам. Менә я Раббым, битер инде Зәмзәм суының, аны нәрсә сорап ичсәң шуны бит ул бирә Аллаһ Тәгалә. Шу аягымны төзәт инде дип, Зәмзәм сулары белән әлхәмнәр укып аягымны сыпырдым. Аллаһның рәхмәте белән икенче көнне сәгать без инде эшләрдә барабыз, инде автобуска Әл-Хәрам мәчетенә баралар. Минем бит битте бит. Менә кайттым бит, мин инде җылый сырыйм. Исән сау үземнең үз илемә, үз җиремә алып кайт инде. Шушы көч-куәт бир инде, төзәт инде дип. Менә тагын бу могҗиза түгелме соң инде? Аннан бер барганымда тизем белән, беренче бит тиз белән төшәргә кирәк намазга төшкәндә. Аннан соң бит инде кулны сәҗдәгә куярга. Мин тизем белән төшә алмадым. Авыртыбрак йөридер инде. Аллаһ рәхмәте тагын шулай. Я Раббым, мин кешегә карыйм бит инде яшьләр төшәләр. Тиземне шулай төзәтеп кайттым. Менә тагын бер могҗиза. Димә абыстай, менә шундый могҗизалар тормышта да булып тора бит инде алар. Тормышта да. Менә сезнең үзегезнең әле балаларга булыша алуыгыз, аларга ниндидер хәйрия чаралар үткәрәсез бит әле. Әлхәмдүлилләх, Шулай бер могҗиза бит инде. Менә ничек килдегез ансына? Мин ничә менә аңарга сөенәм, сәҗдәгә ятам, шулай намаз укыйм да. Әлхәмди Раббил галәмин. Шушы белгәннәремне оныттырма. Коръәннән, намаздан мине Аллаһ Тәгалә алма, шулай дәвамлы кыл. Шушы балаларга сәда менә кая барсам да менә чакыручылар була бит инде. Хәзер абыстайлар күп инде дөрестән әйткәндә. Әлхәмдүлилләх Раббил галәмин. Кая чакыралар, мин инде анда мөмкинчелегем булгач барам инде. Шушлай салалар, аны җыеп күрәм бит инде. Әйтәм инде аларга. Менә Аллаһның рәхмәте булсын, биргәндә Аллаһ ризалыгы өчен дип бирәсез. Сезгә бу сәламәтлектәрегезне арттыра. Төрле афәтләрдән бәла казаларга киртә. Бу бит шушы садака. Тормышыгызга бәрәкәт. Анда күпме аларга теләкләр телим. Мин шушы садаканы алам да тагын бу җария садакасы булып бара бит инде. Менә шушы конкурста балаларның ул җыл сайын инде 31 март, 1 апрель тирәләрендә була бит инде. Менә тагын хәзерләп торам инде булган садакаларымны. Әлхәмдүлилләһ галәмин, аларга шулай тапшырырмын дим. Тагын бу могҗиза бит инде, әлхәмдүлилләһ галәмин. Шул Коръән мәҗлесләренә чакырганда нинди вагазлар сөйлисез? Вагазлар нинди темаларга? Вагаз мәйетләр турында булганда иде, мәйетләр турында вагазлар сөйләргә кирәк бит инде. Менә ничек әле без 2 дөнья дәрәҗәсе кирәк. Дөньялыкта яшибез дә, менә белмибез без кайчан китәсебезне. Шундый вагазлар сөйләргә кирәк. Мәүлид айларында инде Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлламның тарихлары турында мәҗлесләр күп була бит инде. Рамазанда үзенә инде безнең менә Рамазанның изге ай икәнен изге Рамазан безнең үзебезнең Тынычлык мәчетендә зур чатыр баранда 200ләп кеше була. Миндә анда 2 ел рәттән шул чатырдан да укырга туры килде. Абыстай итеп анда инде сөйлисең, шунда савап та, теләкләр дә телибез. Безнең үзебезнең бистәбезнең халыклары шушы әлхәмдү Раббил галәмин. Матур мәчет төзелде, Тынычлык мәчете. Күрдек инде субханаллах матур мәчет. Ул Тынычлык мәчетендә. Бу бит үзебезнең бистәбезнең шушы җыелган садакалар. Рәшид абыстай инде бик Аллаһның рәхмәте булсын инде. Ул үзенең кассеталарын сатыпмы, шушы бирелгән садакаларын белән бөтенесен ярдәм итеп булышты. Госман хәзрәт ишинде, аның улы мөфти. Менә шушы мәчетебезгә сөенеп туярлык түгел инде. Ул хәзер инде йөри. Анда Аллаһка шөкер, балалар да анда укыталар. 1-2 группа бар булган инде. Мин хәзер
ерагайдым бит инде неге безнең әлендә җыртыбыз Ансы авыр салынып түгел, бетмәгән. ансы Барып килгәлим, Әйе. садакалар, анда Коръән мәҗлесенә дә эндәштеләр инде шушы үзебезнең бистәбезнекен. Анда инде бирәм. Тынычлык мәчетенә генә ерагаю түгел, Аллаһ Тәгаләдән ерагая салмасын. Карагыз әле, тынычлык бистәсе, тынычлык мәчете исеменә җисеме туры килеп тора инде. Мин шушы Мөслимә газетасы чыгарадыр инде Альмира Дәтулина. Ул вакытта мин язмаларда бирәдер инде язып, шушы мәчетебез турында, балалар турында, үзебезнең остазларыбыз турында, Рәшид абыстай турында да язган мәкаләм бар әле. Аны Альмира Дәтулинаның инде хәзер газета пока эшләми инде. Жабылды. Әлмира авырып тора бит әле. Авырып тора. Мин хаҗдан кайткач аңа зәмзәм сулары белән бардым. Әлхәмдүлиллаһи галәмин. Инде исән сау гына булсын. Әле әйтте. Иншалла уздырабыз конкурсына дип. Әле шундый матур сүзләрне әйтте Алла бирсә. Сәлим абыстай Рамазан шәрифтә бит менә шушы мәркәзебез Казанда инде шул кадәр матур мәҗлесләр үтә. Сезне дә чакыралардыр. Әйткән берәр мөнәҗәтегез бардыр. Өйрәнгән. Әйдә тамашачыларга да җиткергән. Рамазан. Assalamu alaykum ya shahri Ramazan wa alaykum assalam indi Qur'an qalam Ulu Hazret Rasuluna 100.000 salam Rozanı farz kıldı Allah Teala Tengrimin bir ismi Qur'an qalam Barışa müminlerge birdik selam Barışa günahlarımızı gafu kılıp Cehennemden saklasın Allah Teala Ramazan aylarımız kütken konak Her kim onu ılıklasa ıcma aşık Yalgan desen kitaplarda yazılmış bak Resul Ekrem Peygamberim özü tanık Ramazanda roza tutup fitr veriyek Bu aylarda günahlardan yırak bulık Elekege günahlardan tövbe kılık Allah'dan sırık Tilek tilep dua kılık Elekege günahlardan tövbe kılık Allah'dan sırık Tilek tilep dua kılık Сәлим абыстай, әле сезнең башкарган эшләрегез тагын бик күп. Менә шөкер пәрәмәчләре пешереп, сез һаман журналистларны сыйлап торасыз. Журналистлар да бик ярата бит сезне. Әлхәмдүлиллаһи галәмин. Шушылай ризыклы булыйк, бәрәкәтле булыйк, бәрәкәтле ризыклы тормышта яшик. Ул бит шушы ризыклар белән күршеңне сыйлыйсың манда, туганыңны. Бу бер зур бәхет. Зур бәхет ул. Балаңны, менә оныкларың гына әле. Дәвәни, тәмне булды. Аллаһның рәхмәте дип шулай ашап китәләр. Ул бит инде үзе бер шатлык, сөенеч бит инде оныкларның. Сәлим абыстай, менә шундый тәҗрибәле кеше, абыстай кеше килгәч сорыйм әле. Кайбер кеше тормышта югалып кала. Бигрәк тә хәзер яшьләргә авыр бит инде, менә шундый вакытларда нинди киңәш бирер идегез? Балалар, үсмер чакта балалар, менә яшьләр, аларга юл табып кирип китү, олы тормышка бик авыр. Минем киңәшем инде шушы иң беренче әйтәсем килә һаман шушы мәчеткә килсеннәр дим. Алар бер күрәләр икән, анда вәгазьләр нинди матур бит инде. Хәзрәтләребез матур вәгазьләр сөйлиләр. Аннан соң Сәлим абыстай мәчеткә килсеннәр дигәндә нимә төрле бар. Мәчеткә килеп, мәчеткә кирип китергә дип килә бит инде кеше. Кайбер вакыт шул мәчетнең каршы алып торучысы бик ягымлы булмаса, үпкәләп тә кайтып китәләр. Менә шундый бер вакыйга булган иде. Бер авыр вакытта таныш кызым шунда барганда, башыңа да япмыйча килгәнсең, чыгып кит дип аңа әйткәннәр, ул тагын да инде үпкәләп киткән. Менә шундый ишраклар да була бит. Алай булырга ярамый. Һәр вакытта ничектер кешегә ярдәм итәргә тора торган матур иттереп аңа инде йомшак итеп ким килеп мин 14 ел менә үзебезнең шушы тынычлык мәчетендә анда безнең ифтар мәҗлесләре дә буладыр бит инде мин анда ашарларга да пешеришеп җөрдек инде остазлар белән бергә инде әлхәмдүлиллаһи галәмин кем керсә дә
Керәләр безнең хәзрәтләребез бердә алай итмиләр инде. Кереп, әйдә утыр әле дип, балалар менә балаларны укырга килгәндә дә, балалар укый башлый бит инде октябрь айында. Анда кайсысының инде анда бер ай укыган була, тагын килә. Әйдә, кил. Аларны тыңлый да ул берсеннән берсе күреп тә өйрәнә бит ул хәрәкәттә. Шундый мөнәсәбәт булсын иде, шундый булганда киреп китә. Анда хәзрәтләр тора. Улым әйдә ус. Алар иши матур иттереп ишектән каршы алалар. Сәлимә, кил әле монда, Сәлимә абыстай, Ильянда, Флюра абыстай. Чык әле менә бу малай килгән. Инде аны без, субханалла, машалла, әйдә чишен. Тизрәк әле үзебез әле пальталарын элеп минде элеп каршы алсаң, менә шуның иштәге кебек булсын иде. Матур иттереп, сөенеп, төрле балалар була, әти-әниләргә карата да. Менә инде мин әйтеп тә үтәсем килә, шундый оныттым да инде, исемендә инде бер бала бар иде инде. Әниңнәрен, әтиләрен сорыйбыз бит инде. Әтиңнәр ни хәлләр? Әйтеп куя инде. Әнием шулай авыр эштә эшли инде. Әтием минем эшләргә инде әзрәк кенә ярата инде дип куя инде. Моны яшерен түгел бит инде. Әйтеп куя. 23 февраль җитер алдыннан инде. Кызым, мен әйтәм. Менә 23 февраль җитә. Бу бәйрәмгә әниң белән инде бүләкләр алып бирегез әле. Юк, мин инде алай юк, без әтине андый начар ул дип куя инде. Юк, начар түгел, әти дим. Менә үзгәреп китә бит, субханалла. Менә әтиңә син бүләк алсагыз, 8 март җиткәч, 8 мартта бит хатын-кызлар бәйрәме. Ул да менә сезгә алыр. Миләүшә, җаным, шуны эшләдем дип бит әнием ди. Әнием белән биргәннәр дә аннары соң сапагым тузлы дигәч, сапага алып биргән. Бу инде тәрбияви ишарә бит. Матур сүз бит инде. Җылы сүз. Һаман әйтәбез бит, җылы сүз ул сиңа җан азыгы. Җылы бер җылы сүз белән дә кешене дә менә инде бу күп еллар инде. Ул кызны инде хәзер танымыйм да инде күп еллар. Аллаһның рәхмәте булсын. Менә ул балага мин бәхет телим, бәхетле булып, шушы юлларны үткән бит алалар. Каршы алып, шушылай бүләкләр алышып, бер-береңә бүләк бирү бит үзе бер садака. Нинди бу шатлык, сөенеч китерә. Елмаю да садака. Елмаю да. Сәлимә абыстай, менә барбер дә тормышта шушылай хәзерсез абыстай булган иде, башка дәрәҗәгә менгәнәйме? Авыр чаклар булгандыр бит. Төрле чак була. Андый вакытта ничек итеп сабыр итә идегез? Төрле чаклар. Минем шушы Аллаһ Тәгаләгә мин 2 рикагат минем әнинең вакытында да бар, яна тигрей сапан дип әйтәм. Хаҗәт намазы дигән, мин аны күп еллар инде. Менә хаҗәт намазы төнлә укыламы? Аны юк, аны көндез дә укып була, хаҗәт намазы. Аллаһ Тәгаләдән сорау бит. Аны икенде белән инде акшам арасында укырга ярамый. Аннан менә нидә Кояш чыкканчы ярамый инде. Нидән иртәнге намаздан соң кояш чыкканчы Аллаһта ярамый. Аны кояш чыкканнан соң да синең нинди теләгең бар, Аллаһ Тәгаләдән сорыйсың. Хаҗәтеңне сорау бит ул хаҗәт намазы. Менә шуны сорап, минем булды, төрле вакытларым булды. Шулай шушы дингә килгәч тә яратып бетермәүчеләр дә була, төрлесе була. Кемгәдер ошап бетми укуы. Мин Аллаһ Тәгаләдән сорадым, тел ачкычлары бир, я Раббым, мине шушы юлга кертәң, мине Аллаһ Тәгаләм түбән төшермә, мине дәвамлы кыл Коръәнемне дип сорадым. Менә 2 рикагат хаҗәт намазы белән сорадым. Әлхәмдүлилләһи галәмин. Бу абыстай булып йөрүемне риялардан кылмасын инде. Аллаһ Тәгаләдән, Аллаһ ризалыгы өчен йөрим мин. Мин аны сорадым тагын, я Раббым, пенсиямны да алам, ирем дә бар, балаларым да әлхәмдүлилләһи галәмин эшлиләр. Мине шушы садака акчасына калдырма. Шушы садака акчаларымны, җария садакаларыннан кемдер җанган була бит инде. Кемдер анда ауруларга бирергә туры килә. Менә шушы конкурс балаларына я Раббым, менә шулай җирсәм инде. Әлхәмдүлилләһи галәмин. Менә әле генә 6-7 меңнән инде акчам җыела. Бу бит инде конкурска кадәр. Иншалла бит шулай җыеп куям да мин аны. Әлхәмдүлилләһи галәмин. Шулай төрле вакыт була. Түземне кирәк, Аллаһ Тәгаләдән сорарга кирәк. Сәлимә абыстай, менә өйдән чыгып киткәндә укый торган кыска гына доганы безнең тамашачыларга да әйтәләр. Нинди дога укып чыгып китәсең? Минем инде кыска аятел курсиемне укыйм да инде мин я рақиб дип шулай 11 тапкыр әйтәм. Я рақиб дип инде. Аннан әйтәм инде хасбуналлаһу ва ни'мәл вәкил. Аның да җиңел инде, аны озынрагы да бар инде. Хасбуналлаһу ва ни'мәл мәүлә ва ни'мән насир. Гуфранака раббана ва илейкәл насир.
тәкъсир. Әйе, шулай. Ансы да бар. Мин аны җиңел генә әйтеп инде хәсбуналлаһ ва ни'мәл вәкил дип күп мәртәбәләр әйтәм. Аны күп инде аны җиңелрәк. уңай, әймешне әйтеп чыгып. Жул уңай, әлхәмдүлиллаһ. Аллага тапшырып чыгып Ла китәсең. хавла ва ла кувата илля биллахил галийл газим. Аны да җиңел бит инде. Минем аны улым, оныкларым да әйтә инде. Ла хавла ва ла дәвани, аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим дип әйтәм. Бисмиллаһир рахманир рахим. Ла хавла ва ла кувата илля биллахил галийл газим. Шулай жул буе барам дип әйтәләр, беләләр. Җиңел бит. Менә шулар. Дуганың инде Аллаһка якын килү сорау бит ул дуга. Аллаһ Сәлимә абыстай Тәгаләдән. дога шул хәтле зур кешегә ярдәм итә. Бик ярдәм итә, бик ярдәм итә. Менә аны шушы дингә килүне әйтәм инде. Аны яши аңлыйсың. Шушы Коръәннәргә кирип китеп, шушы намазлар, күп төрле нәфил намазлар укырга кирәк. Ул нәфил намазлар безнең бит гынаһларыбыз күп ич инде ул. Аны бердә бит гынаһсыз фәрештә генә гынаһларны без адым сайын ясарга мөмкин аны. Шушы нәфил намазлары укып, Аллаһ Тәгаләгә якын булып, шушы намазларда, нәфил намазлары бәрәкәтендә дә гынаһлар кими. Менә шушы садакалар дибез ич инде, садакалар. Кемгәдер инде әйттегез бит, әнә елмаеп карау да ул садака. Бездә шулай бит сорасаң, гынаһлар кичерелә. Менә анысыдан бик зур әйбер. Сырарга кирәк инде. Сырарга кирәк инде. Әлхәмдү раббил галәмин. Мөмкинчелекләр бар бит хәзер. Мин инде шушы Коръән мәҗлесләренә яшьләрдә чакыралар инде, әлхәмдү раббил галәмин. Менә бер 36 яшьлек ханым инде 2 баласы белән калган, ирен югалткан. Менә анда бит инде ул баланың инде биргән садакасын кая алып кайтасың инде, аның үзләренә калдырасың инде, андый мәҗлесләрдән садаканы алып кайтылмыйсың, тиеш түгел. Аның бит ашларын уздырырга кирәк. 2 бала калган. Садаканы мин күп аны карчыктардан инде бик алырга тырышмыйм. Мин алам инде Субханалла эшләүчеләрдән инде шулай мөмкинчелеге барган. Аның һәрбер гаиләгә карарга кирәк. Садака алып кайтып, аның ризыкларны менә хәзер бит инде шулай безнең бик күп тарелкаларга салып, менә бөтен ризыкларны бирәләр бит инде. Бай өстәлләр бик бай, бәрәкәтле. Шулай тиеш дип инде. Шулай тараталар инде. Безнең Рәшид абыстай әйтәдер инде. Эй, булай шул кадәр күп итеп әзерләмәгез инде. Үзегезгә сез артык хезмәт кенә куясыз. Азрак кына иттереп, матур иттереп кенә ашларыңны пешерсәң, токмач ашларыңны пешереп, бәрәңгеләреңне куйсаң инде, берәр пирог пешерсәң инде, шул җитә дип. Инде хәзер сыгылып тора бит инде өстәлләр. Әлхәмдү раббил галәмин, күп манда җиләк, җимеш инде. Бөтенесе күп инде. Эй, субханалла, җитеш тормышта яшәйбез. Менә ул җаваплылыкта бит әле бик нык. Анасы хәзер әйтәләр, төрле фикер бар бит инде. Ни өчен үткәрәсез җидесен дигән сүзләр дә бар. Аны үзең генә гаилә белән җыелып укытсаң да ярый дигән сүзләр дә бар. Аларга карата нинди фикерегез? Ул бит бездә ул менә ислам динендә андый әйбер юк. Бездә инде традицион ислам татар халкында ул булган, электән килгән, ул горф гадәткә әйләнгән бит инде. Эй, балакаем, бу укыту беренчедән ул өйгә нур керә, Коръән нуры керә. Күпме анда теләкләр, хәзрәт киләме? Мин әле кай вакытта әйтәм, мөмкинчелек ире булса, яшь кенә булса, мине чакырма инде син икенче тапкырда. Мин килермен. Хәзрәтне чакыр әле. Анда иратлар укыргач бит әле хатын-кызлар тавыш чыгарга ярамый, рөхсәт белән генә укыла. Ир теге хатын-кызлар мәҗлесе инде үзенә бит инде ул. Анда макам белән бит инде тавыш белән, Коръәнне макам белән укырга кирәк. Менә хәзрәтне чакырсаң, шундый нур тагында нур тарала. Инде хатын-кызларның булай менә 7сен мәйетләргә 7сендә укытканда, анда хатын-кызлар була инде. Ничек инде бу 7сен манда 3сенме? Бу безнең шушы милләтебездә укыгач, ул берсеннән берсе күреп, күпме анда туганнары җыела. Өйгә нур арта дибез. Өйгә дә күпме анда теләкләр теләнә. Ахирәткә күчүчегә дуга да бара бит инде. Күпме ахирәткә ул рухы шатланып жата. Менә мин шул аларны укыткан вакытта да теләкләр телим. Карагыз әле сезгә ясиннәр укый инде. Безгә әйтәләр инде, күп укымагыз инде, күбрәк вагазлар сөйләгез дип. Ну кайберләр инде дәваниләре була бит инде, алар әйтә инде. Сәлимә абыстай, жаңа мәйет бит әле, 7се генә бит әле. Ясин тәбәрәк укыгыз инде, мин үзем укый алмыйм. Мин шундый торгынлык җылына туры килдем. Шырлары шундый булды. Ясин укысагыз да, тәбәрәк укысагыз да, без тыңнарыйк дип әйтәләр инде. Ну, хуҗа кушкач бит инде укыйсың инде ясин тәбәрәк. Ясин инде аннан вагазларда әйтәм инде вагазлана менә шушы ясин нурлары сезнең һәрбер пишмагызга ясин нурлары таралсын.
Карагыз әле. Ясин нуры. Безнең пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән. Мин шушы Ясинның һәрбер мөселманның калбендә теләр идем булуын дигән. Карагыз әле. Сәлим абыстай, менә бу дөньядан теге дөньялыкка күчә алмыйча яткан кешеләргә дә Ясин укысаң, аның җаны рәхәтләнеп китә диләр. Шулай булганы бармы? Бар. Ясин укый. Менә 3 тапкыр теге укыйсың инде. 3-нчесендә Аллаһның рәхмәте. Диде җан бирә. Жан бирү бит ул бик авыр әйбер диләр. Диде шулай җаны. Мин инде шушындый үзем беләм. Аннан соң Сәлим абыстай, менә ул бит язылган инде, әйтелгән гөнаһлары булган кешенеке ул сарыкның җынына юешләнеп ябышкан тигәнәкне алган кебек итеп алам дигән бит инде үлем фәрештәсе. Бит. Менә шундый Аллаһ Тәгалә юлында булган кешенеке сарыкның яныннан су төшеп киткән кебек кенә. Бик җиңел генә күчүчеләр бар. Ишрыймы шулай? Бар. Мин үземнең, минем апа, бу иремнең апасы жизни үлде, аларның балалары юк ия, үземә алып килдем инде. Минем ирем дә вафат булды да, мин аны улым әйтә, мин аны карап та торган идем инде. Шундый үзе дә абыстай иде инде ул апа. 80-85 яшьләрендә ул вафат булды. Улым әйтә, без аны инде дәваны дип тәҗид апа, әйт алып килик дип, без дә мирнига алып килдек. Аңа инсульт булды, 2 елда 4 булды. Менә субханалла, машалла, шулай Ясинне укыдым. Шу Зәмзәм сулар алып кайтканнан мин хаҗга барган идем 2008 елна. Мин аңарга инде җанына китереп шулай Зәмзәмне куеп, авызларын инде шулай шылатам. Субханалла, шушы укыгач кына, һаман әле укыйм да, Ясинне укыйм. Ла илаха иллаллахны әйттерәсем килә. Ну, инсульт булгач бит авызында. Теле әйләнми. Теле әйләнми бит. Ла илаха иллаллах, ла илаха иллаллах. Аның өчен син әйтсәң дә барады. Мин әйтәм, аның бар, әзрәк ничек тә әйтә инде, аңы бар. Шулай Ясинне укып, дугалар укып, апабыз безнең шулай Аллаһның рәхмәте ахирәткә күчте. Мин аңа ашларын укытып, аның өчен әле мин 11нче елны хаҗга бардым. Аның миңа калды. Кеше өчен барган, ул кабул була микән? Кабул була диде, хәзрәтләр әйтте. Аның өчен хаҗда курбан чалдылар. Ни өчен? Аның миңа йорты калды. Мин аны бит тәрбияләдем дә, миңа аның үз йорты бар иде. Миңа өен яздырды бит инде. Мин шушы өен өчен дип аның инде миңа калды дип мин хаҗга бардым. Аның анда хаҗда бит курбаннар чалалар. Анда теләкләр телисең инде. Бу күпме төшләребезгә кирде. Мин аны хәзердә инде менә бу елны баргачтында онытмыйм. Я Раббым, Хөсәйен кызы Кәшифә апа инде ул. Безгә миңа калдырган мал мөлкәте дим. Ул бит миңа җаттан калдырды. Шушы барган хаҗларым, шушы чалынган курбаннар алдыңда нур булсын. Сират күпреннән җитәкче җәннәткә ачкыч булсын. Рухларым шатланып жатсын дип шулай дугалар кылып куям. Бу нәрсә дип аңлатыла? Менә үлгәннәрне искә алырга кирәк. Сәлим абыстай, менә шул хәтле матур итеп сөйләшеп утырдык. Килгәнегез өчен зур рәхмәт сезгә. Инде шушы туган тел тамашачыларына, сезне карап утыручыларга нинди эш теләк теләр идегез? Иң беренче иман байлыгы дим мин. Иман байлыгы, саулык, сәламәтлек бирсен Аллаһ Тәгалә. Һәрбер кешегә күңел тынычлыгы бирсен. Аллаһ Тәгаләгә якын булсыннар. Кылган гамәлләре, менә хаҗларга ниятләп хаҗга телим, бармаган мөселманнарга, мөмин мөселманнарга хаҗга барга телим, ниятләп Аллаһ Тәгаләгә якын булырга. Шушы бит дуга белән илләр көннәр яши. Анда кылган дугалар, Аллаһ Тәгаләдән сораган теләкләр иншалла кабул булыр. Ул хаҗда кылган теләкләр кулларыбызны Аллаһ Тәгалә буш төшерми анда. Менә кулларыбызны күтәреп сорыйбыз. Ул Гарәфә тауларында, Адәм белән Хава очрашкан урыннарда. Мөздәлифәдә таш атырга барасың анда. Күпме андагы тәэсирләр алып кайтасың, аны сөйләп аңлатып булмый. Мин аны җылый-җылый гына сөйли алам. Аңлатып булмый. Менә шул хаҗда булган, менә бу елны барганымны инде минем һаман кабатлап баргач, бу елгы шушы алган тәэсирләрем Аллаһ Тәгаләм тагын да бөтен кешегә, менә бөтен кешегә саулык, сәламәтлекләр белән тынычлыкта, муллыкта яшәргә насыйп итсен, сугыш афәтләрен күрмәсәгик. Шушы безнең Татарстаным җөмһүриятебездә тыныч булсын. Шушы азаннар бәрәкәтендә укылган намазларыбыз, садакалар дибез. Ул садакалар бәрәкәтендә дә Аллаһ Тәгалә тынычлыкларны, бәрәкәтне арттыра. Менә, амин, бөтен мөмин мөселманнарга шушыны телим инде мин чын ихластан. Шушы туган тел тапшыруына да эшләрегез уң булсын. Я Раббым, үзегездә сау сәламәт булып, шушы матур тапшырулар алып барып, сөендереп яшәгез инде. Безнең шушы мөселманнарны, татар милләтен инде, кайсы милләттән дә инде, татарман да, башка милләтләрдә карый.
безнең теге нәрсә дип әйтим, менә урыс күршеләре бар бит инде, русларда. Алар да әйтәләр, так хорошо, сезнең азан әйткәндә дә шундый матур җаңгырый ул азан дип әйтүчеләр бар. Төрлесе бар бит инде аның. Менә Алланың рәхмәте булсын, бу шушы телевизорлардан карап, сезнең эшләрегездә уңышлар дип әйтәм инде, иҗади уңышлар инде сезнең. Я Раббим, тел байлыклары, тел ачкычлары бирсен һәр барчаларыбызга дип, мин шушы теләкләремне тапшырам. Амин, амин, рәхмәт. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху ва җәннәтуху. Җәннәтләрдә дә бергә булырга насыйп әйләсен. Амин. Амин. Бик зур рәхмәт, Сәлимә абыстай. Мәҗлесләребез күркәм булсын, янабызга фәрештә тулсын, дугаларыбыз кабул булсын, әрвахлары шатлансын, дугаларыбыз кабул булсын, әрвахлары шатлансын. Барыбызның дағынақын Раббым ғафу әйләсін, мүбәрәк тілләребізні бақы иманға бәйләсін. Қардашларым, біз біләбіз, дүния бізден қалашақ ул, яқшылығың, яманлығың өзің білән барашақ ул. Бұ дүнияға келіп кеткен, bu dünyaya gelip gitken adamlarning hisobi yo'q, o'limga bosh idirmasga bu dunyoning kitobi yo'q, o'limga bosh idirmasga bu dunyoning kitobi yo'q. Haq dinimiz İslam gınadır, kitabımız Kur'an gine, bizge cennetni nasip kıl, fazılın rahmetin birle. Bizge cennetni nasip kıl, fazılın rahmetin birle. Bu mecliste bulduk birge, Allah'ның rahmeti yausun sizge, izgi Kevser sularında içsek idik birge, izgi Kevser sularında içsek idik birge, amin. Тапшыруыбызның бүгінгі шығарылышы тәмам. Оста Татар тапшыруын сіз Туған тел каналында һәр пәнҗешәмбе көнне кичке 7-дә һәм һәр дүшәмбе көнне иртәнге 8-дә карый аласыз. Сіз дә әлеге тапшыруның геройы булырга мөмкинсез. 8907 259 16 40 телефоныбыз. Шалтыратыгыз, бергә булыйк, бергә яшик, исән-сау торыгыз. Ризыклардан авыз итәсегез килсә, Казанның иң затлы азу хәләл кафеларына рәхим итегез. Туй, юбилей, банкет үткәрү өчен Тантана рестораны. Милли кухня, хәләл ризыклар, конференц-зал, намаз уку бүлмәләре, балалар өчен бәйрәмнәр, мастер-класслар, иң матур никах мәҗлесләре дә бездә үтә. Килегез, азу һәм Тантана сезне көтә.